Һаумыгыз, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Әділбаева. Арыслан Бөбәрәков исемендәге Сибай Башкорт дәүләт драма театрында 8 март халыкара катын-кызлар көне уңайыннан гүзәл заттарга арналган байрам концерты оештырылды. Бер тында каралган концерт көз дәрт бирде, байрам кәефе өстәне. Залда ултырусы катын-кызларды кала хакимияте башлыгы Рөстәм Авзалов котланы. Ул 5 һәм уннан күп бала тәрбияләүче Айгөл Барлыбаевага һәм Әлия Әхмәтьяновага әсәлек даны медалы тапшырды. Сарала шулай эшләрендә уңышларга өлгәшкән бер төркем катын-кызлар Сибай кала хакимиятенең кала советының почет грамоталары менән наградаланды. Когда мы говорим о женщине, Катын-кызлардан һәр вакыт йыллык бөркелә. Хәстәрлек, нат, бетмәт куаныстар тик һезгә бәйле кадерле өләсәйләр кызлар. Бит һезне һәр вакыт бәхетле итеп күргебез килә. Байрамман котлап тагы ла изге теләктәр теләйбез. Гел шулай мөлаем, алсак, матур булыгыз. Якындарыгыз һезне тик шатлыклы хәбәрләр менән куандырһын. Һөеп яшәгез. Әсәлек даны медалы алучы Әлия Әхмәтьянова 4 кыз һәм 2 улга гомер бүләк иткән. У меня 6 детей уже, пока медаль давали, уже 6-й родился у нас. 5-нче балама тәгаенләнгән медалды алуга 6-нчы бәбесебез туды. Уга әле 2 генә адна. Хөкүмәтебез күп баллы гаиләләрне даими хәстәрләй, ярдәмде туябыз. Ташламалар белән кулланабыз. Барыһына ла зур рәхмәт. Гүзәл заттар Сибай концерт театр берекмәһе артистлары үз эшмәкәр коллективтар көсү менән әзерләнгән концерт менән бер рәттән театр фаенында елдерелгән кул эшләре күргәзмәһен дә карап киләнде. Катын-кыз кулы тыгылдырган матурлык, аллы-гөлле карамалар, бәйләмнәр, бедәүстәр янынан берәү дә битараф үтә алманы. Зур рәхмәт, концерт бик яхшы булды. Миңа нык охшаны. Концерт охшаны, зур рәхмәт барыгызга. Кызларга һаулык, бәхет, гаилә бәхете, эшләрендә уңышлар. Алла рашлай, һаулыклар, бәхет главный. Катын-кызлар театрда үзләренә күрсәтелгән игътибар, ихтирамдан йөзләре балкып, дәртләнешеп таралышты. Руслан Көмешкулов, Гөлдар Кадаева, Виктор Краснов, Любовь Карпова. Яңалыктар өчен. Юл хәүефсезлеге кагыйдәләрен өйрәнүне пропагандалау, юл транспорт травматизмын кәметү, искәртү, шулай ук балалар арасында сагыу талантларны асыклау, уларның иҗади мөмкинлекләрен киңәйтү, патриотик тәрбия бирү максатында Сибай калаһының балалар иҗады үзәгендә бала сактың хәүефсез юлдары дип исемләнгән КВН конкурсының төбәк этабы үтте. Сираттагы язмабыз ошо хакта. Элегелектән Рәсәйдә яшь инспекторлар хәрәкәте әүдем эшләй. Елдан-ел улар катнашлыгында байтак акциялар, конкурслар узгарылып килә. Башкортстан Республикаһының юл хәүефсезлеген пропагандалау бүлеге балалар катнашлыгында юл транспорт фаҗигаһен искәртүгә лә зур игътибар бүлә. Сибай калаһында узган ел яшь инспекторлар слеты, хәүефсез тәгәрмәс акциялары һәм башка бик күп саралар оештырылды. Бунан тыш Сибай концерт театр берекмәһенең Сулпан балалар театр сәхнәһендә Андрей Кружновтың «Мигай светофор учты коткарыгыз» дип исемләнгән спектакль куелды. Сарала Сибай, Баймак калаларынан һәм Хайбулла, Янсура районнарынан 4 команда көс сынашты. Уен командалар менән танышудан башланды, унан һуң капитандар үзара көс сынашты. Артабан һәр команда өйгә эшен күрһәтте. КВНда минеңсә иң мөһиме ошо күлкүлек формаһында гына кешеләргә бер зур правила ПДТ турасында yetkерергә дип уйлайм. Безнең командабыз 5 елдан ашы уже эшләп килә, ел һайын алмашынып торабыз. Беренче урын алабыз дип ышанабыз. Минең командам бик дәртле, мин уларга нык рәхмәтлемен, чөнки уларһыз без матур дип сыгыш яһай алмас идек. Безнең команданы Зилия Собирановна сәхнәгә чыгара. Ул безнең завуч, мәктәптең завучы, химия укытучысы һәм biz uğa rahmetlibez, onlarda bir nimeyle gelip sıkmasın iti bulayız bit indi şu. Hedin bu da Янсура районынан командаһы. КВНда катнашучылар үзләрен юл кагыйдәләре буенча ысын белгечләр итеп танытты. Беренче урынга Сибай калаһының 9-нчы лицейнан Тормоз командаһы яуланы. Икенче урынга Баймак лицей-интернатыннан Елмайлик, өченче урынга Янсура районының Янсура акценты сыкты. Иң яхшы капитан конкурсында Елмайлик командаһынан Эльвир Сөләйманов билдәләнде. Шулай ук иң яхшы уенчылар исеменә Хайбулла районы Подольск касабаһыннан килгән мәктәптән арыгандар команда Анастасия Романченко, Никита Семенов, Сибай калаһыннан Тормоз команды ағзаһы Неля Мортаева лайык булды. Это очень веселые, креативные,
с чувством юмора команда, очень хорошо подготовленные. Командалардың барыһы ла үтенсәлекле, кызыклы, балаларның уенга төпле әзерләнеп килгәне күренеп тора. Тамашачыларның катнашучыларны куәтләп, алкышлап каршы алуы уендың мәртәбәһен күтәрде. Гомумән, залда күңелле уен атмосфераһын тудырды. Сараны оештыручы Сибай калаһының мәгариф бүлеге һәм полицияның юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекцияһы зур эш башкарды. КВН командалары әзерлекле, юморга бай сыгыштары менән алдырды. Кызлар, малайдар телгә маһир. Улар әлеге вакытта зур проблема булган балалар катнашлыгындагы юл фаҗигаләрен искәртүҙе уен көлке аша тамашасыларга алды. Еңеүсе команда КВН-дың республика этабында сыгыш яһайсак. Уларга уңыштар теләйбез. Лилия Әделбаева, Гөлдәр Кадаева, Нияз Мирхәйдәров, Любовь Карпова яңлыктар өсөн. Сибай үҙекләштерелгән китапханалар селтәренең туган якты өйрәнү модельле китапханаһында ижадтарда заман эҙҙәре дип аталған эшлекле осрашу үтте. Тарих яҙыр инем ташына республика әҙәби марафон сиктәрендә Башҡорт тарихы йылына арнап ойошторолған сарала республиканың Яҙыусылар берлеге рәйесе Зәки Алибаев, Яҙыусылар берлеге рәйесе урынбаҫары Нурлан Ғаниев, радиожурналист яҙыусы Рәсүл Сәғитов, шағира, драматург, журналист Тәнзилә Дәүләтбирҙина ҡатнашты. Зәки Алибаев республикала барған әҙәби марафонның төп маҡсаттары, бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыуҙың әһәмиәте тураһында һөйләне. Милләтебеҙ тарихына байҡау яһаны, киләсәк быуындар аманат булырлык тос фекерҙәр әйтте. Сибай башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе, мәҙәниәт бүлеге начальнигы Илшат Солтангәрәев та урындағы Яҙыусылар берлегенең эшмәкәрлеген әүҙемләштереү зарурлығын әйтеп үтте. Ошының менән яңылыктар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева булдым. Беҙҙең яңылыктарҙы һәм сюжеттарҙы социаль селтәрҙәрҙә, Instagram бәйләнештә һәм YouTube каналда ҡарарға мөмкин. Ә мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.